Qabat may ayı җитте. Димәк, безнең якыннарыбыз Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Мавлютовлар гаиләсендә матур бәйрәмнәр башлана. 2 май көнне яраткан әтиебез, бабабыз, кодабыз Марс Кәбирович һәм 3 май көнне әниебез, әбием, кодагыебыз Расимә Кәлимулловнаның туган көннәре булып үтәчәк. Кунакларга ирешер вакыт кызганычка каршы тыелып торса да, онлайн гына булса да без күңелләр белән алар янәшәсендә, дип язганнар Ульяновск шәһәреннән Халиковлар гаиләсе. Кызлар Алсу, кияүләре Илгиз, оныклары Кәрим, яңа Зимница авылыннан кодагылары Римма Закарьевна, карт кодагылары Сәгадәт Исмаиловна, Ульяновск шәһәреннән кодачалары Ринат Закарьевич гаиләсе белән һәм яшь кодачалары Гүзәл. Кадерле кешеләребез безнең, яраткан әниебез, әтиебез, бабабыз, әбиебез. Шын күңелдән бүген сезне икегезне бергә котлап китәсебез килә. Сезнең гомере буе бәйрәм уртак. Шуңа күрә теләкләребез дә уртак булыр. Ә мөһим теләгебез ул озын-озак еллар гел шатланып сезгә кунакка кайту. Һәм бәхетле өй эшендә әниебезнең тәмле иттереп пешергән бәлеш исләрен татып, әткәйнең мунчасын керү. Тагы да зуррак бәхет юк безнең өчен. Чөнки сезнең өй тәрәзәләрендә утлар янса, безнең йөрәкләр бәхет белән озак тиберләр. Сау-сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз, пар канатлар булып, тигез гомер кичерегез. Икегез дә май аенда бушка гына тумапсыз. Икегез дә май күңелле бигрәк матур булгансыз. Икегезне уртак котлап, бер үк теләк телибез. Сездән дә гүзәлрәк парны ышаныгыз белмибез. Сезгә ышап тырышабыз бу тормышта яшәргә, насыйп булсын озак кына әти-әни дәшәргә. Хөрмәтле кодаларыбыз, без балаларның теләкләрен дәвам итеп, сезне шулай ук туган көннәрегез белән котлап китәбез. Бу елда килгән ак шымыртлы май ае тормышыбызга ямь өстәсен. Гел бер-беребезне хөрмәтләп, кадерләп, балалар бәхетенә куанып яшик. Бәхет кәсәгез саекмасын, пар канатларыгыз кайрылмасын. Тормыш шундый. Бер белмәгән егет һәм кыз таныша. Бергә-бергә яшик диеп гомерлеккә кавыша. Төрле тормыш алып барган 2 гаилә берләшә. Элек ят булган кешеләр туганлашып гөрләшә. Улыбыз бар, кызыбыз бар, бик зур иде теләгем. Яхшы кодалар булсын дип тели иде йөрәгем. Тфу-тфу күз тимәсен, бик уңдык кодалардан. Кая барсак та гел бергә, айрылган югалардан. Балдан татлы оныгыбыз тагын да якынайта. Күңел төшкән чак булса да барыбызны елмайта. Кодагый, кода бик матур парлар бит сез икегез. Гомер буйларына шулай тигез гомер итегез. Оныкларның туйларында парлап биеп йөрегез. Бик күп оныкчыкларның да үскәннәрен күрегез. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Парлы канатларыгызны Ходаем кайырмасын. Балалар матур яшәсен, сау-сәламәт булсыннар. Сезне, безне һәр чак шулай хөрмәт итеп торсыннар. Тәбрик итәм кодаларның матур гомер бәйрәмен. Рәхмәтем итеп кабул ит шушы шигырь бәйләмен. Шул форсаттан файдаланып яраткан улыбыз, киявебез Илгизны да 5 май көнне киләчәк матур туган көне белән котлыйбыз. Аңа эшендә уңышлар, гаиләсендә иминлек телибез. Алсуыбыз белән бер-берсен яратып, кадерләп кенә матур яшәсеннәр. Без аның белән горурланабыз һәм күзләребез генә тимәсен әле дибез. Илгизыбыз май аенда бушка гына тумаган. Бушка әле шундый батыр, акыллы да булмаган. Гаиләсенең нык башлыгы безнең горур дәвам ул. Киләчәктә шундый ук син лашындай нык исән бул. Эшләрең гел тауга таба менсен иде, үрләсен, бәла-каза, кайгы-хәсрәт янәшәңә килмәсен. Каримыбыз синең сыман тыйнак, акыллы үссен, шатландырып, сөендереп бик тиздән тәпи йөрсен. Котлы булсын туган көнең, хыялың чынлашсын. Борчы сагышларың булса, барысы артта калсын. Хөрмәтле Мавлютовлар гаиләсе, Марс Кәбирович, Расимә Кәлимулловна һәм Илгиз Илхамович. Туган көннәрегез аеруча матур ямь өстәп тормышыгызны яктыртсын, бәхетле булыгыз.
Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl meğanesi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerle diresin sigen yarın balaların kireksin dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerle diresin Birge birge günler yemeli bir tabında aşılar bigrek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzlerin ile gül küresi durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerle diresin durmuşlarının ayaz kügen bekitlerge kilerle diresin bekitlerge